очень интересный указ Екатерины II 1772 года. В то время уже была принудительная изоляция, Рустам Галевич, больных и лиц, подозрительных на заболевание. Мондый сынау 100 елга бер генә була диләр. Кайчандыр чума, испанка турында китаплардан гына укып белгән табиблар 2020 елны тарихка коронавируслы ел дип теркәп куячак. Иң авыр ай май, җиңеле сентябрь. Таякның авыр башы табибларга төшә. Борьба с инфекцией в основном женское дело. Да. В Российской Федерации. Да? Ну, женское же. Нет. Там, где сложно, женщин, конечно. Һәм сынатмадылар. Татарстан бер генә минутка да хафага төшмәде дип бәяли баш санитар табиб Анна Попова республикага бик югары бәя бирде. Татарстан внутри Российской Федерации. Нәтиҗәле эшчәнлеге буенча Татарстан Россия күләмендә иң алдынгы урыннарда. Илдә тәүлеклек артым күрсәткечләре төрлечә. 100 мең кешегә 2дән алып 60ка кадәр. Татарстанда бу күрсәткечнең бер кайчанда 3тән күтәрелгәне булмады. Чагыштыру өчен Россиядә әле хәзердә 16 тирәсе. Авыручыларның аз булуы сезнең хезмәт нәтиҗәсе. Широкий спектр действенных мероприятий при поддержке правительства страны во взаимодействии с федеральными министерствами, ведомствами, с центральным аппаратом Роспотребнадзора позволили сохранить стабильную санитарно-эпидемиологическую обстановку в республике, не допустить резкого роста случаев коронавируса и возникновения очагов трудовых коллективов. Коронавирус белән көрәшкә Татарстан иң беренче булып алынды. 20 февральдә Diamond Princess лайнерыннан тәүге пассажирлар нәкъ Казанга кайта. Аннары карантин, үз изоляция, чикләүләр, алардан котылу җәй буена сузылды. 30 меңнән артык объект тикшерелә, 11 миллион сумлык штраф салына. Наиболее дисциплинированными. Иң тәртиплеләр дип сәнәгать предприятиеләрен әйтергә була. Аларда хилафлыклар 1,5% тирәсе генә. Менә шәхси медицина оешмалары көнкүреш хезмәте күрсәтү, туклану урыннарында закон бозуларга еш юлыктык. Алайда хезмәт урыннарында күпләп авыру очраклары берничә генә була. Ковидны авыр кичерүчләрдә 3%. Башка төбәкләрдән аермалы буларак мәктәпләрдә укулар өзелми. Закуплены облучатели воздуха, бесконтактные термометры, установлены санитайзеры. Дети начали учебный год и завершили 2/4 в очной форме. Хәзер хәл тотрыклы, ахрынлап тормыш үз җаена кайта. Җәмгыятьтә иммунитет дәрәҗәсе дә югары. По итогам третьего этапа уже... Декабрьдә Татарстанлыларның 51%-ында коронавируска каршы антитәнчекләр табылган. Чиргә каршы тору дәрәҗәсе бигрәк тә балалар, мәгариф һәм медицина тармакларында эшләүчеләрдә югары. Моның сәбәбе аларның үз эшчәнлекләрен туктатып тормавы белән аңлатыла. Республика 100 көн эчендә йогышлы авырулар өчен хастаханә төзедә. Ковид белән көрәшер өчен 17 мең табибны укыттылар. Замана зәхмәтен тулысынча җиңәр өчен вакциналаштыруны җәелдерү кирәк. Шунысы шатлыклы, Татарстанны янә тәҗрибә мәйданчыгы итеп сайладылар. Коронавируска каршы вакцинаның 3-сен республикада сынап караячаклар. Шумаков исемендәге үзәктә эшләнгән бу вакцина февраль аенда әзер булырга тиеш. Әлегә коронавируска каршы Спутник вакцинасын Татарстанда 7 меңгә якын кеше кадаткан. Февраль ахырына 190 мең доза кайтырга тиеш. Определено 68 точек. Они будут увеличиваться, потому что мы, кроме медицинских наших учреждений, будем привлекать площадки наших промпредприятий. Такая работа на Казаноргсинтезе, на КамАЗе уже начата. Ширны кайчан җиңәрбез дигән сорауларга Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы быелның беренче ярты еллыгында дип фаразлый. Күмәк иммунитет формалашкач. Как только иммунитет будет сформирован... Халыкның 60%-ында чиргә каршы иммунитет барлыкка килсә, без илдәге эпидемиологик вазгыятьне тулысынча контрольгә алдык дип әйтә алачакбыз. Димәк, Татарстанга бу күрсәткечкә җитәргә күп калмады. Әмма ковидны йөгәнләсәк тә, санитар табиблар өчен эш җитәрлек әле. Борчыган мәсьәләләрнең берсе эчә торган суның сыйфаты. Каждый пятый из них... Республикада һәр 5-нче скважина санитар таләпләргә туры килми. Узган ел Тукай, Мөслим, Минзәлә районнарында хәл тагында начарайган. Мензелевскида да хәлне уңайлата алмадылар. Су белән бәйле тагын бер проблема чистарту корылмаларының торышы. 2020 ел буенча 20 корылманың 8-е генә нәтиҗәле эшләгән. Республикада аларны яңарту дәвам итә. Рамзил Гафиятуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.